Балама хат. Кадерле балам, синең бу якты дөньяга килүең минем гомеремдә иң зур бәхет булды. Синең исеңне иснәү, сине имезү, беренче елмаюыңны күрү авыр тулга газапларымны оныттырган искиткеч мизгелләр иде. Аннан утырып тора башлавың, шыркылдап көлүең, шайкала-шайкала тәпиләп китүең. Мин бит сине күп нәрсәгә өйрәттем. Дөрес ашарга, матур пөхтә киенергә, өлкәннәрне хөрмәтләргә, туган җиребезне яратырга, туган телебезне, динебезне онытмаска, тормыш авырлыклары белән көрәшергә. Балам, сиңа берничә киңәш үтенечем бар. Кешенең бу дөньяда гомере санаулы гына. Килер бер көн мин картаермын. Шунда түзем бул, мине аңларга тырыш, балам. Язлар үтү белән мин, әгәр дә аш өстәле артында матур итеп ашый алмасам, кулларым калтырап чәемне түксәм, пычратсам, синең ярдәмеңнән башка киенә алмасам, түзем бул, балам. Әгәр синең белән сөйләшкәндә бер үк сүзне берничә тапкыр кабатласам да бүлдермә. Әгәр ашыйсым килмәсә, мәҗбүриләп ашатма. Әгәр арыган аякларым мине тыңламаса, мин сиңа беренче адымнарыңны атлаганда ярдәм иткән кебек. Әгәр гомерем кышларында эчке киемнәремне еш пычратып сиңа авырлыклар китерсәм дә, авырыксынма, балам. Син кечкенә чакта кер сабыны белән үз кулларым белән киемнәреңне юып, үтүкләп чисталыкны саклаучы да мин идем бит. Әгәр күзләрем күрми, колакларым ишетми башласа, яки Ходай акылымны җиңеләйтсә дә, түз, балам. Үзем дә Ходайдан сине ялыктырып, озаклап урын өстендә ятучы авыру бирәк күрмә дип сорыйм. Балам, сиңа бары яхшылык кына теләүче, хыялыңны тормышка ашырырга һәр чак ярдәм итәргә тырышучы, синең турында кайгыртучы мин идем. Син авырмасын, сәламәт булсын дип, авырганда көннәр буе кулымда тибрәтүче, йокысыз төннәр үткәрүче дә мин идем бит, балам. Ачуланма. Кайчанда булса, син мине аңларсың. Минем картлыгымны күреп, күңелсезләнмә, ачуың да кабармасын. Мин сиңа гомер бирүче әниең. Тормыш юлыңны башлаганда терәк булдым. Миңа ярдәм ит. Гомер юлымны төгәлләгәндә ярату һәм сабырлык күрсәт. Буларның барсы өчен дә сиңа үземнең яратуым белән җавап биреп, хәйр фатихамны биреп китәрмен. Минем бәхиллегем сиңа гомерең буе ярдәм итәр, бәла-казалардан саклар. Сине дөньяга китергән әни берәү генә. Еллар үткәч, үкенерлек булмасын. Түз, балам, мине рәнҗетмә. Әниләр яратуы шиксез ул, балам. Әдәм баласы бу фани дөньяда вакытлыча. Кайсы кеше бик иртә, кайсы кеше тирән картлыкта дөнья куя. Без бу дөньяга сынау өчен килгәнбез. Һәр бәндә үзенең кылган эшләре өчен ахирәттә, хәтта бу дөньяда да җавап бирәчәк. Һәр вакыт фәкать яхшылыклар эшләп савап алырга юллар эзләгез. И балалар, ата-анагызга буйсыныгыз, аларга игелекләр кылыгыз, аларга карата йомшак һәм михрибанлы була күрегез.